Hozirgi vaqtda bizda 4-smena bor. Bu endi smena bizning tillarga bag'ishlangan. Tillar bunda 3 til qaralgan endi turk tili, angliski ham xitoy tili. Yana şu an tilini so'ylab, shu ayttirib darslar o'talar. Endi bitdan so'ng bizning Galaktikadan qizlar master-klasslar ko'rsatadilar, turli choralar o'tkaziladi. Bolalarga begishoy endi bu 4-turk smenani o'ldirdik. Shu bolalarni qo'ytaslari kimyo sababli, hatiyanilarning tilaklari bo'yicha endi kelajakda da shunday yaraq направлениялар bilan ishlarmiz deb o'ylaymiz. Бүгінгі күнде бик популяр болған түрік тілі, қытай тілі, инглиз тілі бойынша ұйыштырылған лагерьнің болуы біздің үшін бик қуанышлы. Бұл лагерь бүгінгі күнде балаларға тілдер бойынша мәхәббәт уятыр деп ойлаймыз. Шуңа инде біз бүгін өзгөр коллектив белән җыелышып, укытучыларыбыз белән шушы лагерьга килдек. Лагерь бик матур җирдә урнашкан. Җитәкчелек коллектив бик ачык йөзле, бик ошый. Киләчәктә шушындый лагерьнең нәтиҗәсе булып, шушы эшне дәвам итсәләр, безнең белән институт белән дә киләчәктә хезмәттәшлекне башлап җибәреп, дәвамлы булса район күләмендә, без бик шат булырбыз. Инде безнең планнарыбыз бар, менә бүгенге көндә хәзер очрашуда утырабыз, сөйләшәбез. Киләчәктә Алла бирсә медиа класслар ачуны уйлыйбыз, лингвистик класслар ачу турында планлаштырабыз. Инде куелган максатларыбызга ирешеп, нәтиҗәсен ел азагында күребез дип ышанып калабыз Алла бирсә. Укытучыларыбыз 3 укытучыбыз килде безнең. Қытай тілінен олар Ангелина Руслан уздырачак безнең мастер-класс. Балалар белән Қытай телендә җыр җырлыйбыз диде. Иорглифлар белән проект ясайбыз, фонарик ясайбыз диде ул. Түрек теленнән әлбәттә тел буенча мастер-класс. Шулай ук матур итеп шигырьләр сөйләп, җырлар җырлап, балаларның күңелен күрәбез диде. Инглиз теленнән безнең инде Индир Михайлович ул безнең институтыбызның өлкән укытучысы, бик актив, аның дәресләре тоже бик кызыклы үтәчәк.